Türkiye boshqasi Ankarada 13 saat. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 2 апрель шәршәмбе көн. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц ышыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышнары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey вот ис радио каналыннан тапшыла. Тапшырыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада интернет һәм ярышнаша Voice of Turkey вот West радио каналыннан тыңлыйласыз. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча насихатлар программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр. Израильнең сыйныр урыннарга һәм йортларга һөҗүм итү белән Газада бомбалау кырыслана бара. Израильнең Газадагы соңгы һөҗүмнәре тагын 3 фәлистинлинең үлеменә һәм күп санда кешенең яралануына сәбәп булды. Бу рәвештә Рамазан бәйрәмендәге үлүчеләр саны 13-кә җитте. Һава һөҗүмнәре Дейр-эль-Билахтагы сыйныр урынга һәм Хан Юнустагы эвакуацияланган бер йортка китереп бергән булса, артиллерия һәм хәрби диңгез утлары да һәлак булучыларның санын арттырды. Шаһидләр дөнья һәм Көньяк Газада Израильнең көчле бомбалауының артуын һәм кырыслыгының көч куллануының күбәюен белдерә. Фәлестин сәламәтлек саклау министрлыгы җиткергән саннарга күрә, Израильнең Газадагы геноцид сугышы 2023 елның октябрь аеннан бирле 50,400-дән күбрәк фәлестинлине үтергән һәм 114,500-дән күбрәк кешене яралаган. Кытай оештырган һәм нокта нишан атышлары белән диңгездән камауны да сынап каралган киң кырлы хәрби күнегүләре төбәктә киеренкелекне арттырды. Тайван армиясындагы очкыч һәм кемәләрдәге хәрәкәтлелек һәм төп материкка якын төбәкләргә урнаштырылган ракета системалары илнең Кытай оештырган хәрби күнегүләргә җавап буларак аңлатылды. Кытайның бер артлы оештырган хәрби күнегүләре Пекинның тотышын агрессив дип бәйләгән Америка Кушма Штатларының төбәктәге көчен арттыру сүзен биргәннән соң үткәрелде. Авропа Берлеге исә тыныч булырга чакырган булса, тарих һәм геосәясәт белән дә көчәйгән. Кытай һәм Тайван арасындагы киеренкелек потенциал кайнар нокта булып тора. Мьянмада фаҗига арта бара. Җомга көндә барлыкка килгән 7,7 зурлыгындагы җимергеч җитүтрәүдән соң һәлак булучыларның саны 2700-дән арткан һәм күбәергә дәвам итә. Меңләгән кеше яралы яки хәбәрсез югалган. Куткару төркемнәре исә вакыт белән ярыша. Мөгъҗизалы рәвештә 63 яшендәге бер хатын-кыз 91 сәгатьтән соң җимерекләр астыннан исән чыгарылды. Ярдәмнәр килеп җитә башласа да, ватандашлар сугышының ярдәм мөмкинлеген авырлаштыру аркасында миллионлаган кешенең гомере риск астында. Якынлашып килүче мусон фасылы һәм кизү хасталыклары эпидемия куркуы кризисны тагын да арттыра. АКШ сенаторы Кори Букер Сенат тарихының иң озын чыгышын ясап, илбашы Дональд Трампның төп канунга, конституцияга тискәре гамәлләренә каршы 25 сәгать 5 минутлык кайнар ялкынлы протест башкарды. Тәрәфәссез басып торган Букер Трампның финансларны чикләүче сәясәтен һәм башкарма вәкаләтен чамасыз куллануын тәнкыйтьләп, Американ демократиясына бирелгән зарарга игътибарны юнәлтте. Нью-Джерси сенаторы мистер Смит Вашингтонга Китай исемле фильмдагы иконик образлы сахнаны хәтерләтеп, демократларны хәрәкәтләндерде һәм Трампның көн тәртибенә каршы торырга чакырды. Букер халыкның көче хакимияттәгеләрнең көченнән зуррак дип чыгышын төгәлләде һәм оппозицияны уятты.
Türkiye avazı dolqunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Türkiye Transport һәм Аскырма министры Абдулкадир Уралулы 29 март 1 апрель көннәре аралыгында Türkiye Cumhuriyeti дәүләт тимер юллары эшләтүче тиз йөрүчле поезд, магистраль һәм региональ поездлар белән шәһәр эчендәге тимер юл системаларын топлам 2,876,475 кешенең куллануын белдерде. Транспорт һәм Аскырма министры Абдулкадир Уралулы Рамазан бәйрәме вакытында тимер юллар белән ясалган сәяхәт күрсәткечләрен мәгълүматларын бәйләде. Министр Уралулы 29 март 1 апрель көннәре арасында Төркия Җумһурияте дәүләт тимер юллары эшләтүче тиз йөрүчле поезд, магистраль һәм региональ поездлар белән шәһәр эчендәге тимер юл системаларын топлам 2,876,475 кешенең куллануын җиткерде. Министр Уралулы Төркия Җумһурияте дәүләт тимер юллары акционерлык җәмгыяте эшләтүче тиз йөрүчле поезд белән магистраль һәм региональ поездларда арткан юлчы сорау таләбенең канәгатьләндерелүе өчен поездларда топлам 12,786 кешелек өстәмә урын ачуларын хәтерләтте. SpaceX From 2 миссиясын очыртып, җир шарының кутуплары буйлап сәяхәт итүче беренче кешеле очышны башкарды. Crew Dragon капсуларында урнашкан миллиардер Джон Ванг, кинопродюсеры Дженники Микельсон, роботика белгече Рави Роч һәм тикшерүче сәяхәтче Эрик Филлипс 3 белән 5 көн дәвам итәчәк дулкынландыргыч сәяхәткә чыкты. Традицион гадәти очыртудан аермалы буларак бу көньяк юнәлешле маршрут өстәмә көч зарур кылып, галәм сәяхәтенең шикләрен ачты. Экипаж иң экстремаль шартларга каршы торып, 22 фәнни тәҗрибә үткәрәчәк. Экипаждан Микельсон без гадәти НАСА астронавтлары түгел дип аңлатма бирде. Зур энергия кирәк булган бу миссия новаторлык кутып күзәтүләрен һәм кеше адаптациясе тикшерүләрен үткәрәчәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы документарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Ясалма акыл инновацияның яңа шырын башлый һәм шуның белән бер рәттән яңа проблемалар китереп чыгара. Google, Amazon һәм Microsoft кебек технология гигантлары һәр вакыт зур күләмдә энергия куллана. Хәзер ясалма акыл бу энергия куллану артуының төп этәргеч көченә үрелде. Ясалма интеллект һәм машина өйрәнүнең тиз үсеше белән энергиягә ихтыяҗ да артты. ChatGPT артында торучы модель сыман яңа ясалма акыл моделе һәр өйрәнүендә зур исәпләү көче сорала. Модель ни кадәр зур һәм катлаулы булса, шул кадәр күп энергия куллана. Бу тизлек белән ясалма интеллектның энергия куллануы энергетик кризиска китерә ала. Фаразларга караганда, ChatGPT-не бер тапкыр куллану гына да бөтен дөнья пәрәвезендә нәрсәдер эзләгәндә кулланылган энергиядән 20 тапкырга күбрәкне сарыф итә ала. Шул ук вакытта Халыкара энергетика агентлыгы мәгълүмат үзәкләре кулланучы энергиянең 2026 елга кадәр 2 тапкыр артачагын күзаллый. Бу әлеге мәгълүмат үзәкләренең Япония кадәр ил куллана торган электр энергиясе сарыф итүен аңлата. Энергиягә ихтыяҗ зур, яңа тотрыклы энергия чыганаклары булмаса, глобаль шелтәр тиз арада сыну нуктасына килеп җитә ала. Шуңа күрә технология гигантлары тотрыклы, шанычлы энергия чыганагын эзли. Ләкин бу энергия кайдан киләчәк? Күптән түгел Google компаниясының җитәкчесе Сундар Пичай ширкәтнең хәзер ясалма акылның артучы энергия ихтыяҗларын канәгатьләндерү өчен атом төш энергиясен караштыруларын әйтүе зур шау-шу куптарды. Бигрәк тә Google кече модуляр реакторлар яки СМРларны күз уңында тота. Булар асылында компакт атом төш реакторлары. Алар ширкәтнең мәгълүмат үзәкләреннән алып ясалма акыл операцияләре өчен кирәкле зур аскырмага кадәр һәр берсенә энергия бирә ала. СМРларны традицион атом станцияләренә караганда кичерәк һәм җайлашучанрак, аларны эшләп чыгару һәм билгеле урыннарга китерү җиңелрәк. Шулай итеп, ни өчен атом төш энергиясе?
Атом энергиясе гадәттә куәт ягыннан тыгызрак, мәсәлән, 1 грамм уран 3 тонна күмер яисә 1,5 мичкә нефть чыгарган кадәр энергия җитештерә. Бу энергия ихтыяҗлары арткан ширкәтләр өчен бурылыш ноктасы. Google'ның атом энергиясенә юнәлүе бары тик энергия ихтыяҗларын канәгатьләндерү белән генә бәйле түгел. Бу аларның 2030 елга кадәр һавага зарарлы калдыклар чыгаруны нольгә җиткерү максатларының бер өлеше. Google'ның 2007 елдан бирле һавага углерод калдыклары чыгаруы түбән дәрәҗәдә булса да, ясалма акылның тиз үсеше ширкәтнең энергия куллануын берничә ел эчендә 2 тапкыр диярлек арттырды. 2023 елда Google'ның һавага агулы газлар чыгаруы 2019 елга караганда 48%-ка артты. Шуңа күрә Сундар Пичай яңа чиста энергия чыганаклары булмаганда тотырлык максатларының тормышка ашмау мөмкинлеге мәсьәләсендә кисәтте. Тотырлык эзләүче технология ширкәтләре өчен җил һәм кояш кебек яңартылучан энергия чыганаклары шактый еллар буе өстенлекле вариант иде, ләкин алар һава торышына бәйле. Бу әлеге чыганакларның ышанычлылыгын киметә. Атом төш энергиясе исә киресенчә югары җитештерү мөмкинлеге белән тотырлык энергия тәэмин итә. Ләкин атом төш энергиясенә күчүнең тәнкыйтьчеләре дә бар. Microsoftның элеккеге җитәкчесе Билл Гейтс шикелле атом төш энергиясе яклылар моның Американың артучы энергия ихтыяҗларын канәгатьләндерү һәм климат кризисына каршы глобаль көрәштә мөһим чараларның берсе икәнен әйтә. Ул, әгәр башка энергия чыганакларын тулыландыру өчен атом төш энергиясе булмаса, ил үзенең ихтыяҗларын канәгатьләндерә алмаячак ди. Шулай да атом төш энергиясенең тәнкыйтьчеләре бар. Кайберәүләр атом төш сәнәгатендә ачыклык җитмәвен алга сөрә һәм бу адымнарның кайберләренең чынлап та тотрыклы чишелешләр табудан бигрәк яшел аклау белән бәйле була алуын әйтә. Икенчеләре атом төш энергиясенең тирә-юнь мөхиткә чын тәэсире мәсьәләсендә икеләнүләрен белдерә. Атом төш энергиясе өчен уран чыгару һәм аны эшкәртү процессында казылма ягулык кирәкле һәм станцияләр эшли башлаганчы ук зур күләмдә углерод бүлеп чыгарыла. Бу борчылуларга карамастан атом төш энергиясенең файдасын кире кагып булмый һәм аны кулланырга әзерләнүче бары Google гына түгел. Microsoft һәм Amazon да аңа инвестиция ясый. Бу адымнар атом төш энергиясенә юнәлүнең вакытлыча тенденция генә булмавын күрсәтә. Ул технология сәнәгатендәге энергетик стратегиянең төп өлешенә әйләнә. Ышанычлы һәм тотрыклы энергетик шишелешләр өчен ярыш башланды һәм ул нәрсә генә булса да атом төшме, кояшмы яисә бөтенләй яңа ысулмы әлеге эзләнү технологиянең киләчәген формалаштырачак. Бүгенге бүлек шушының белән тамам. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуга кадәр энергияле һәм хәбәрдар булып калыгыз. Бу подкаст ТРТ World мәкаләсеннән адаптацияләнде. Ногайча нәсихәтләр. Hörmetli tınlavçılarımız, bu yuma Allah üçün süyülse baresinde söz bardıramız. Süyülörümüz sağlay, eğer Allah üçün bolsa, Kur'an emrine uysa, sonu kalay boladı. Navbarede bir ükön alimdin bildirgeni, yaxşı, teren manelerden bir kesegi nav boladı. Sen bılay soraysın. Menim erü aslarga, nefsimge em katınımga, ana aka ballarımga,
dostlarımga, evliyaga, bäri paýambarlarga, em yarasık ne zat bolsa, yazlıkka, em dünyaga, bärisine süýgülerim, Kur'an aytkanday bolsa, paydalary ne bolady? Menim saga ýawabym naw hakykatlar bolady. Somanelerden bärisini tapmanemen aýtyw üçün belki üýküm bir kitap yazılığı kerek bolady. Söle yalgız ýystyryp bir eki manege işaret etsek bolady. Burunguda dünyadaky bazı paydalaryny soňu ahiretge salıngan paydasından bir kesek aýtsak ýaxşy bolady. Taga evvel aytılganday sosu süyüğümüz bizim nefislerden hesabına özümüz betke bolsa, ehli gaflet em dünyadan süyü kebine usasa, belaları, kaygıları, kıyınlığı, aşuları köp ziyada boladı. Tatimligi, nezzetleri, tınışlığı bolmaydı. Misal bolsa bärimizde ayaw duygularımız var. Tek ayaganlarımızdan ellerini tüzeltüge güçlerimiz yetbeydi. Sosu duygu bizim üçün savlay bela boladı. Tatimler en sonunda yok bolup ketken sebep agyly servet boladı. Süyü desek ayrılıklar sebebimen belalı yürek küydürüşü ot boladı. Mine sosu süyüvler, ahiretke barganda em Allah'tan hesabına bolmaganın sebebimen eş bir zatka yaramay, bosbosuna ozadı. Bir de aramga kirilse payda sosu yerde tursun, azapka sebep boladı. Eger sosu süýgüler Kur'an yol körsetkendeý tuğra bir kepte bolsa, Rahman Rahim Allah'tın süýüne sebep bolsa, ol zaman dünyada hem ahirette yarasık hayırlarga bardıradı. Navmane biraz taga kengeytiliyek bolursa, eger süyülerimiz Kur'an aytkanday bolsa, nav dünyaga salıngan tatimli aslarga, em tatli meyvalarga süyümüz bar bolsa, eş kıynavı bolmay turup birer nimet boladı. Em so süyü şükür bolup tatim minen toladı. Em nefsimizge süygümüz Kur'an'a uyar bolsa, özünü ayay berip eger terbiye et alsak, zararlı avaslardan so nefsimizde saklayalsak, ol zaman nefsimiz bizlerge minalmaydı, soga yesir kalınmaydı.
Hatta bizler nefsimizge mingenimiz sebebimen sosu nefis aramlardan, avaslardan erek kalıp beti rapka burladı. Hem yaşav kosagımız, katınımızga süygümüz, madem onun kalbinin gözöllüğü kasında, bek yaxşı kılığına, em ayav kaznası bolgan yagına boladı, tagı Allah'tın bizge bir rahmet ediyası betine baylanadı, sosu totay katınga, alal süygümen ayav körsütülüp turulganga, ol tagı bizge savlay, örmöt etip turadı. Ekevimiz barabar kartlık şagına barsak, aramızga salıngan süyü em maramat, örmet kasında ayav, ömür boyu kaladı. Em ketken sayın köbüyüdü, yaşavlar sosu keppen, tetimlikben toladı. Yoksa közgö körüngön yalgız gözöllüğüne, suretine baylanılsa, süyü nefis üşün bolsa, son muhabbet tez ok, em bızılgan son aramızda, tirlik düzön kalmaydı. Keşimler bızıladı, kalganlardı kudayımız, kelyek yuma ayttırsa, bizge ayav boladı. Sağlıktan kalınız. Nogayça nasihatler. Türkiye Ovazı Radyosu her vakıttagıça yanınızda. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşun bilen ahırına yaqınlaştı. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 1'de 16 metrli qisqa dolqinning 17615 kilo kesişliğinden Türksat 3A hem Türksat 4A yarışına bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tığna qo'shimdasidan Voice of Turkey Vot East Radio kanalından topşular. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8:40 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilan 3 tapqır w.trt.net.tr internet sahifasi aşağı Vot West Radio kanalından tağınlayasınız. Eliga biz sizin bilan sağollaşabız. Efirde kelasi uchrashuva qadar.